Мин 9 классны кызыл аттестат белән бетердем, а хәзер җыенам 11 сыйныфка барырга. Бала чаклардан бик яратам биергә һәм рәсемнәр ясарга. Кемдер көле синең кебек, кемдер синеңчә йөри. Кемдер назлы сүзләр әйтә, син сөйләгәнен сөйли. Катнашабыз һәм урыннар алабыз. Туган авылыбызда велосипедта йөрим, футбол белән шөгыльләнәм. Вакыт булгач, сафонда, пианинода уйнарга өйрәнәм һәм бик җырларга яратам. Хәзер мин сезгә минем түтинең бик матур җырын җырлап күрсәтәм. Арулармысыз, кәрендәшләр, исәнмесез, дуслар. Туры эфирда Крашен ТВ каналы. Бүген бездә кунакта Чуктиева Анжела. Исәнмесез, Анжела. Арулармысыз? Үзегез белән таныштырып китегез әле. Әйткәнегезчә, мин Анжела Чуктиева булармын. Миңа 14 яшь. Мин Казанда тудым һәм мин Крашен кызы. Мин рәсем ясарга, Крашен җырларын җырларга һәм Крашен биюләрен биергә бик тә. Син менә килдең, менә шул син менә килдең, менә син менә килдең, менә шул син менә килдең, менә роза гөлеш тармаклы аның берсе син менә, аның берсе син менә. Баз әле станокка, станар станда, баз әле станокка, станар станда. Сезнең өчен генә яшим, сезнең өчен генә яшим шушы Татарстанда. Былтыр мин Айбабы җигетендә ахыргы урын алган. Бу юлы мин җиңәргә килдем. Беләсезме, бүген Айбабарда нинди конкурс? Юк, бүген Айбабарда Айбабар шигыре һәм Айбабар җегете конкурсы. Күп анда катнаша. Белмим. Җырлаплардай гөрләбез җырыйбыз, килешер микән көйебез. Суа гөлләр белән, гөлләр бәйләгәндә суратлар куйып, гөлләр бәйләгәндә суратлар куйып, суратлар куйып, гамдагылар куйып, суратлар куйып, гамдагылар куйып, куйып гамдагылардан сакылышлар куйып. Я занимаюсь настольным теннисом. Я приехал в этот лагерь за этот конкурс, чтобы занять в этом конкурсе первое место. Я сейчас вам с другом покажу вас наш танец. И поможет мне в этом Казанцев Николай. Килә молодцы,
Миколай.